Хәзерге иң изге теләкләребез, иң матур җырларыбыз, матур гомер бәйрәмен билгеләүче Илдус Илгиз улы Терегуловка атап язылган. Югары яркәйдә яшәүче кадерле тормыш иптәшем, әтиебез Илдус Илгиз улы Терегуловны 55 яшьлек күркәм юбилей белән ихлас котлыйбыз. Аңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, эшендә уңышлар, гаилә иминлеге, әни белән парлы, мул тормышта бәхетле озын гомер кичерүен телибез. Кояш сиңа назлы нурлар сипсен, таң җилләре назлап сөйсеннәр, бәхет шатлык сиңа юлдаш булсын, кайгы хәсрәт ерак йөрсеннәр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын озын узак еллар, бергә җирдә яшәргә. Иң изге теләкләр белән сине яратып тормыш иптәшең һәм балаларың. Хөрмәтле Илдус Илгиз улы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Кадерле кешеләрегез белән туган һәр якты көнгә сөенеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, якыннарыгызның хөрмәтенә, мәхәббәтенә төренеп, рәхәт яшәргә язсын. Якыннарыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan, çən dostlarına tərəq olsun, sima avır çaklardan. Yaxşı ayaz bulsun, durmuşun güde, Koyaşın nuru nasibe, diksina büge. Sağışlarını unut, yılmayıp yaşa. Yıldızlarda gökten sina endeşe. Günelene şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan, cəndislarını tərəq olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan, cəndislarını tərəq olsun, sina avır çaklarda. Girek, yürekteki cırını cirge taratıp, cırlıyım sinen için, sine yaratıp. Günelene şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan, cən dostlarını tərəq olsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlərlə yakınlardan, çən dostlarını tərəq olsun, sima avır çaklarda.
dilekler Şartlıkta kaydıda bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizine ömürge Güneleye şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda Güneleye şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda Güneleye şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda Güneleye şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda Югары Ерке авылында яшәүче хөрмәтле кадабыз Илдус Илгиз улы Терегуловны 55 яшьлек күркәм юбилей белән ихлас котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, балаларның күңел җылысын тоеп, ихтирамын тоеп яшәүеңне телибез. Эшеңдә уңышлар, гаилә иминлеге, Кодагый белән парлы мул тормышта бәхетле озын гомер кичерүен телибез. Безне очраштырган, туганлаштырган балаларыбыз да безне шатландырып кына торсын, бәхетле яшәсеннәр. Оллайган көннәребездә безне игътибарларыннан, кадер-хөрмәтләреннән ташламасыннар берүк. Гомер кәең кода озын булсын. Имин булсын дөнья йортларың, бер качанда сүрелмәсен иде учагыңда янган отларың. Зур ихтирам белән кодаң Эдуард Сабирянович, кодагыең Ирина. Хөрмәтле Илдус Илгиз улы, бездә кодагыегызның изге теләкләренә кушылып, алтын күзләр алып килгән 2-5 билгесе белән котлыйбыз. Бар юлларыгыз озын, килер көннәрегез кояшлы, якты булсын дибез. Кодагыегыз белән шулай киләчәктә дә дуслык, туганлык мөнәсәбәтләрегез нык булып, бәхетле гомер кичерергә насыйп булсын дибез. Балаларыгызның бәхетле яшәүләренә бәхетле булып яшәргә язсын дибез. Һәм инде хәзер яңгырасы җырыбыз бәйрәмегезгә тагын да ям өстәр дигән теләктә калабыз.
bulsun.